Ләкин без әкият нигезенә дә тормыштан алган материалны салабыз. Әгәр бүре белән төлке каршылыгы бар икән, куян белән төлкән дә без бит анда аларны кешеләр итеп кабул итәбез. Үзебез әйтмичә генә, күңелдән генә алар өчен борчылабыз. Аларны кешеләштереп кабул итәбез. Борчылабыз. Алар өчен шул кадәр күңелебезне рәнҗетәбез. Әкият кенә юк исә. Яки анда менә булырга мөмкин нидер башка төрле шунда уйдырма әйберләр, менә фантастика. Менә фантастика, галәмләр көрәше. Юк бит инде ул, юк, уйлап чыгарган фантастика. Менә шул кадәр кочагында җанга тия, менә укып торасың. Җыласыга килә, чөнки шандыра торган алымнар кулланган. Шандыра торган тормыш материал алган язучы. Тормыш материалының чынлыгы, ихласлыгы менә шуннан килә, ихласлык дигән әйбер. Менә шуңа күрә һәр әдәби әсәрдә була торган әйбер, тормыштан килә торган әйбер, ул тормышта һәр вакыт сынаулар була бит инде. Ул да булса, һәр әдәби әсәр сынау аша уза торган геройны үз иченә алырга тиеш. Ул лирик героймы? Ул тормыштагы героймы? Анысы икенче мәсьәлә. Һәм әлбәттә әсәр шандырга тиеш. Әгәр дә сез инде кинәт кенә торып, менә бүре белән төлке очраша, яки инде куян белән бүре очраша, и бүре куян бүрене кыйнап җибәрә. Менә шундай җиңә, тиз генә. Бу шандырмый. Ләкин аны булай да язып була, ләкин шандыручы чаралар табырга кирәк. Вакыйга. Монда инде ситуация үзе бүре белән төлкенең шулай булуы гына түгел, шундай берсе куркак, берсе көчле булуы гына түгел. Шандыручы чаралар табырга кирәк. Хәтта шушы шанып булмаган ситуацияны да шандыра белергә кирәк. Әкиятләрдә дә хәтта менә сез әкият язарга яратасыз бит. Нидер бер уйдырмалар белән. Менә шуңа күрә шандыру кеше шандыруны көчәйтә торган вакыйганы тасвирлый торган чаралар бар. Сүрәтләү алымнары бар. Ниндидер бер башка төрле әдәби чаралар бар. Алар бик күп. Алар турында сөйләшербез башка сөйләшүләр вакытында. Һәр жанр турында ул да сөйләшүләр булыр дип уйлыйм. Чөнки жанрлар һәрберсе үзенчәлекле. Әйтик, менә шигырь дигән бер-ике сүз әйтеп китсәк, шигърият. Безнең алдагы дәресләрдә шигърият булыр. Шигърият дип әйтсәк, ул нәрсә ул шигырь? Ул күңелнең бер гамеме булганы, күңелнең бер балкып китүе генәме? Ул кәеф, бер настроение бирү генәме ул? Нәрсә ул шигырь? Аны хәтта иң бөек шагыйрьләр дә аңлата алмыйлар. Ләкин шигырь бар икән, димәк шулай кирәк булган ул. Кешене тәрбияләгәндә, кешедә матурлык хисләре тәрбияләгәндә, кешедә гыйбрәт тудырганда, шигырьнең тәэсир итү көче искиткеч. Шигырьне бары тик менә борынгыдан киләләр, дуга белән генә тиңләгәннәр. Әдәби иҗатта тагын берәйберне онытырга ярамый. Кешегә ошыйм дип язарга ярамый. Кешегә ошыйм әле, кеше яратсын әле менә бу әсәрне дип. Сез үзегезнең күңелегезне языгыз. Үзегез турында языгыз һәм үзегез өчен языгыз күбрәк. Кемдер әйткән бит, бик күп кеше әйткән инде. Иң яхшы, иң әйбәт әсәр язасың килсә, үзеңә ошаган әсәр. Үзең турында яз һәм үзеңә ошардай итеп яз. Үзең ошаса, ул инде гениаль әсәр дигән. Менә шундый әйберләр бар. Ягъни романда да, хәтта романда үзеңә ошаса, ошарлык итеп язарга кирәк. Түгелендә менә миңа ошап битми инде. Бу кешегә ошар дип түгел. Шуңа күрә әсәрләрнең иң беренче бәйләүчесе һәм иң беренче тәнкыйтьчесе дә үзең булырга тиештең. Тагын бер бар, менә әдәби әсәрне язганда, менә шигырьне язганда, хикәяне язганда, әкиятне язганда сез кычкырып укып карагыз. Менә шушы кычкырып уку моменты шулай ук бик күп нәрсәне ача. Шигырьдә ул менә бу тырпаеп торган терсәкләрне күрә, ритмны чамаларга ирек бирә. Рифмаларның яңгырашын, ничек яңгырый ул. Мин мәсәлән үземнең романнарны язганда да бер өлешне язып куйгач, бер-ике битне кычкырып укып чыгам. Чөнки ритмның да ритмы бар. Минем дә романның да ритмы бар. Аны инде Әмирхан Еники романнарында без инде мең мәртәбә тикшердек һәм аңа ышандык. Һәр бер әсәрнең ритмы бар, ичке ритмы бар, хәтта ичке рифмасы бар. Менә монда тагын бергә киләбез, композиция мәсьәләсе.
Her şiirinin, her proza eserinin, her dramaturgiyanın özünün tüzülüşü var. Ezerlik momenti var, kulminasyası var, şişilişi var. Bular turunda da süyaşır biz. Lakin bugünkü süyaşı bizden eytüğümşe birey-birge koytup kaldı. Nese ol edebi eser? Edebi eser ol, şınbarlıktan olungan materyalını öz şahıs boylığına faydalanıp, köngül boylığına faydalanıp, yanıdan, ürününden icad etu. Edebiyatının arsenalından faydalanıp, edebiyatının mümkünlüklerinden faydalanıp, olanların icad etu. Kişkinegine, yaki zuru, kişkinemi yazmış icad etu. Hem dünya modelini tuduru, dünya maketini tuduru. Bu indi bik zor bulak sizge. Eğer de sen şuşundan kişkineden başkarasız iken, ol bik zor bulak. Çünkü eytüğümşe, her kişide talant bulsa da, her kişide şuşu mucize momenti bulsa da, eserler icat etirge, eğitim mümkünlüğü. Bir de her kişiye berilip bitmegen o. Onun için bik küp köngülünün bik küp ülüşlerini israf etirge gerek. Bik küp kurbanlar barga gerek. Hem bik küp şuşunday turmuş rahatlıklardan vazgeçirge gerek. Çünkü edebiyat bik zor konsentrasiya soruyor. İşki köngül birleşiğini soruyor, nıklığını soruyor, ruh nıklığını soruyor. Ruh nıklığı indi ol. Bu şahıslık degen söz. Şahıs ol, nıklar atıyor. Katı bulur atıyor. Şu vakitte işki yaktan, iskitkiş ihlas kişi bulur atıyor. Mine şul turda bugün sözümüz. Hem birini unutmağız. Biz bugün icad turuna süyeştik. Mine hazırlık ben sizin uylarınızga kirip çıktım. Hem bilem. Bu bugün deyte, mine şul turda yazganıyım, şul turda yazganıyım. Jurnalistik materyal turunda söz var mı bunda? İcat eybiri turunda. Kişkinegine iskerime berip koyup gitem bakırga, belki o bek mühim bulur. Jurnalistika ol turmuşta bulgan vakıga turunda. Bir yazmış vakıgası turunda, yaki bir küzetü turunda, reportaj, yaki başka türlü eybirler turunda yazar. Ol bulgan eybirini yazar. O informasiya bire, o sabak bire, indir hakiki yol kürsete, prognoz bire. Yani turmuş materyalın absolut rövüşte saklap, doğru kalıp. Edebi icat bilen çevirlerin çıkışı icat edi. Turmuş materyalına yapışıp yatmıyor. Hümmen onu faydalanar, lakin o özü icat edi. Öz fikrini edi. Özünün heroyun tudura. Hem özünün eserin tudura ahır çıktı. O eserin nişik bulup çıkır. Ansıyındanın kireşe kişi, korkmağız. Birinci eserlerden öptüğünüz bir genial bir eser, kitap tuturan deyip uydamağız. Lakin kim bile birinci eserden kişi hoşluk kitap kuşağında. Biz birinci eserlerinden öpüp kişinin tanıp alabız. Bir ritmasız şiirlerden de hatta biz bu balada şairlik oturganını görebiz. O ritmini da bir ana bek tizgine eğlenip alıp bu. Emine şu şiirdeki işki yalkınını, yuvaki bir nurunu, ne etmemine elegide bayığı yalışılık tuyumun, onu bir neşikte bir şeyden alıp bulmayı, o turmuştan kile, ona sütü bilen kile, mine şu nesil konu bilen kile, hem mine genetik hatırdan kile, bizim babalarımız şeşenler, dostançılar, onlar bizim konularda var, yaşayıp bidalarını şağırığa diyor.